Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. НТР каналында сез көн темасы тапшырын карыйсыз. Студияда алып баручы Гөлназ Кашаева. Иң көчле спортчылар 12 июньдә Түбән Кама Сабан туенда бер келәмдә очрашачак. Шимбә көнне кыр бәйрәмен билгеләп үтәчәкбез. Аның төп ярышлары исә татарча көрәш. Быел бу өлкәдә үзгәрешләр кертеләчәк. Булар турында Татарстанның ат казанган спорт остасы Габбас Әхмәдиев белән фикер алышачакбыз. Хәерле кич. Исәнмесез. Быел сез көрәш буенча баш хөкемдар вазифасын башкарасыз. Бу бик зур дәрәҗә, бу бик зур җаваплылык, шулай бит? Әйе. Безне барыбызны да җыйдылар администрациягә. Руководитель аппаратта булдык, һәм шушында әңгәмә булды. Менә шушы хөкемдарлык турында да, Сабан туй көрәш турында да, бүләкләр турында да сөйләшеп, мине инде баш хөкемдар итеп куйдылар. Габбас Госманович, быел көрәштә зур үзгәрешләр булачак. Нинди? Быел әйтергә кирәк, беренче мәртәбә Түбән Кама Сабан туенда көрәштә барлык көрәшчеләр, чит җирләрдән килгән, чит районнардан килгән, барысы да көрәшкә кертеләчәкләр. Яшьләр арасында безнең 9 авырлык үлчәвендә яшь көрәшчеләр бил алышачаклар. Олы көрәшчеләр 6 авырлык үлчәвендә бил алышачаклар. Һәм 55 яшьне узган безнең ветеран көрәшчеләр аерым көрәшәчәкләр. Шул көрәшләрдән соң үз бислары, үз авырлык үлчәүләрендә аткан көрәшчеләр баш батырга бил алышачаклар. Һәм шушы 6 авырлык үлчәвендә көрәшче баш батырны билгеләячәк Түбән Кама Сабан туеның. Үзгәрешләр бүләкләрендә дә чагыла, шулай бит? Үзгәрешләр булды. Чөнки быел автомобиль машинасы баш батырга булмаячак. Ул сумманы барлык көрәшчеләргә, яшьләргә һәм олы авырлык үлчәвендә көрәшүче олы көрәшчеләргә бүлеп бирдек, без аны бүлделәр. Әмма ләкин абсолют батырга көрәшкәндә баш батырга инде ул баш батыр лентасы алачак. Сабан туйның иң кыйммәтле бүләге тәкән алачак. Һәм анарга 100 мең күләмендә акчалата бүләк биреләчәк. Икенче батырга, абсолютный батырга, анарга инде 30 мең суммасында бүләк биреләчәк. Һәм өченче батырга 20 мең суммасында бүләк биреләчәк. Бу минем уйлавым буенча әйбәт кыйммәтле бүләкләр, дәрәҗәле бүләкләр. Үз авырлык үлчәвендәге көрәшчеләргә инде бүтән елларга караганда быел бүләкләр күпкә кыйммәтлерәк, күпкә артыграк. Быел көрәшчеләрнең кайдан, нинди төбәкләрдән килүе көтелә? Быел 12 көнне Сабан туй Җәй шәһәрендә дә була, Чистайда да була, Актанышта да, Минзәләдә дә була. Әмма ләкин без көтәбез инде Чаллылар килер дип, Чаллы шәһәреннән көтелә, Әлмәт көрәшчеләр килер дип уйлыйбыз. Һәм республикабызның Казан шәһәренең район Сабан туйларыннан килерләр дип көтелеп калабыз инде. Көтеп калабыз көрәшчеләрне. Элеккеге көрәшкән ветеран көрәшчеләрне Сабан туй көне чакырасызмы? Әйе, быел без уйлаштык та, элеккеге елда көрәшкән батырларыбыз безнең бик күп. Алар абсолют батыр кала алмадылар. Кайсының инде бисе аның кичкенәрәк, кайсы бүтән сәбәпләр белән, әмма ләкин алар үзләренең матур көрәшләре белән ничә еллар буена Түбән Кама халкын сокландырып тордылар. Менә шуның өчен инде без быел аерым өстәлләр куеп, 5 көрәшче, ветеран көрәшчеләрне көрәш мәйданына чакырып, аларны инде как көрәш аксакаллары итеп утыртып, һәм дә көрәш дәверендә нинди дә булса сораулар килеп туса, алар белән киңәшеп, батырларны определять итәчәкбез. Алардан инде безнең көтелеп кала Гакиев Бурганов, атказанган спорт мастеры Красный Каткадан, Нариман Акмешин, спорт мастеры, Виталий Ионов, спорт мастеры, һәм Азат Акмешин. Менә 5 көрәшчене чакырдык. Еще Михаил Минеев, онытканмын, Михаил Минеев безнең бар. Ул бик ерак тора инде, Ютаза районында яши бүгенгесе. Бүген сөйләштем мин аның белән телефоннан, бәлки килеп чыгармын да диде. Аны да көтәбез. Алар үз
көрәшкән җилларында, 120-ларында әллә ничә матур тапкыр батыр калып, Түбән Кама халкына үзләренең матур көрәшләрен күрсәткәннәр иде. Шуларны чакырып, аларны барлап, Алла берсә, кичкенә генә күстәнәч бүләкләр тапшырып, халыкка күрсәтербез дип калабыз. Milli көрәшнең кагыйдәләре нинди? Milli көрәшнең кагыйдәләре гел үзгәреп тора. Менә соңгы кагыйдәләр бик җиңел дип әйтмәс идем. Чөнки көрәшне матуррак күрәсе, халыкның көрәшне матуррак күрәсе килә. Менә бу утырып йөрүләр, значит, җиргә ятулар, алар инде хәзер дөресен әйткәндә бәяләнми андый көрәшләр. Бәяләнми, наоборот, андый көрәшчеләр көрәштә кисәтелә. Безнең элеккегечә инде күтәреп алып, көрәшне, значит, үзенең көндәшен җирдән күкрәгенә күтәреп алып, аркасына сала алмаса инде ул 2 бал алырга может, 2 балга да сала алмаса инде 1 бал алырга может. Шулай. Менә шушындый вакыт, 6 минут вакыт бирелә инде көрәшкә. Шушы 6 минут вакытының içində көрәшчеләр үзләренең осталыкларын, үзләренең техникаларын күрсәтеп, көндәшен отарга тиешләр. Күтәреп әйләндерергә тиеш муланы. Күтәреп, әйләндереп, аркасына салырга тиеш. Аның өчен чиста бирелә. Күтәреп алып, аркасына сала алмыйча янга төшерелсә 2 бал бирелә. Күтәреп алып инде ата икән, тезенә 2 тезенә төшә икән, 2 тезенә төшкәч, күтәреп алган кешегә 1 бал бирелә. 1 бал бирелә. Көрәшмәгән кешегә инде 2 тапкыр шулай алып аткач, көрәшмәгән кешегә кисәтү бирелә. 3 кисәтүдән соң көрәшче төшеп кала. Если ул пассив көрәшә икән, көрәшне алып бармый икән, анарга 1 кисәтү бирелә, тагын 1 кисәтү, һәм тагын 1 кисәтү, 3 кисәтүдән соң көрәшче төшеп кала. Аны инде күп кешеләр белми, теге үзләре көрәшмәгән кешеләр, әмма ләкин правила шундый, без шушы правилага таянып хөкемдарлык итәчәкбез. Тапшырын төшерү алдыннан бераз сезнең автобиографияны укып карадым. Сез болашактан ук көрәш белән шөгырьләндегез. Һәм Түбән Кама Сабантуенда 8 тапкыр абсолют батыр исемен тотасыз. Менә безнең яшь буын өчен, менә безнең яшь көрәшләр өчен нинди теләкләр теләр идегез? Менә мин бу монда килер алдыннан карап утырдым тарихын, көрәш тарихын. Безнең көрәш тарихы Түбән Кама шәһәренең иң күтәрелгән чорлары 76 елдан алып 90 елга кадәр булган. 76 елны безнең көрәшчеләр урожай җәмгыятенә барып, 5 авырлык үлчәвендә 5-сендә беренче урын алып кайттылар, Казанда. Шуннан соң карап утырдым, коллектив физкультуралар дип атала инде, безнең 15-кә җиткән булган ул. 7, кайсы бер елны 8, 9, 13 бар, 15 бар, 90 елда безнең Нижнекамскида статистика буенча 490 кеше занимация иткән көрәштә. Бу 90 елда. Әмма шул 90 елдан соң безнең кими башлаган көрәшчеләр. Чөнки коллектив физкультуралар әкрен генә беттеләр, әзәйделәр. Көрәш кертелә иде Спартакиадага, Спартакиадага кертергәч һәрбер организация команда куя иде, тырыша иде ул команда куеп. Менә шушы безнең чып калды Спартакиадалардан көрәш, милли көрәш и безнең көрәшебез дә әкрен генә көрәшчеләребез дә кимеп барды, кимеп бара инде бүгенге көндә. Әмма ләкин безнең көрәшнең инде үзәге ите Шинник спорт комплексында көрәшкә бик нык игътибар бирелә инде безнең Рөстәм Мәзитович Ганиев бик зур игътибар бирә, ярдәм итә ул көрәшчеләргә. Әле бүгенге көнгә кадәр ул безнең көрәш федерациясының җитәкчесе дә булып тора. И анда безнең Данил Галиев исемендәге яшьләр мәктәп эшли. Яшьләр мәктәп эшли. Бу мәктәптә инде бик күп яшьләр занимация итә. Ул яшьләр әкрен генә үсә баралар. Аның кайсы инде армиягә китә, кайсы институтка кереп Казанга китә.
Күбесе инде шулай Нижнекамскида бик күпләре калмый дип әйтәсе килә инде. Основной Казанга китәләр инде студентлар. Моннан инде аларны әзерләп җибәргән тренерлар, тегендә Казанда көтеп алалар аларны. Студентларны анда тоже көрәшчеләр кирәк Казанда. Менә икенче безнең көрәшнең спортзалы инде безнең спортзал Факилда. Анда инде безнең Шмелев Алексей Владимирович дигән җегет, ул үзе вольник көрәшче, ул ничә еллар инде алып бара, тырыша. Анда яшьләр юк инде, анда яшьтәгеләр эштән соң йөриләр инде, алар кичке 7-дән йөриләр. Бүтән безнең, к сожалению, дип әйтергә кирәк, шәһәрдә татарча милли, үзебезнең милли көрәшебез белән занимать итә торган спортзаллар эшләми, тренерлар тоже эшләми. Менә элеккеге елларда ни өчен алай ул? Элеккеге елларда менә мин статистиканы әйтеп үтәсем килә, бик көчле мәктәп компанияләрдә эшли иде. Өйрәтмә мәктәбендә, Каенлы мәктәбендә, Красный Катка мәктәпләрендә, шуннан бик күп яшьләр килә иде Нижнекамскига көрәшергә. Алар кайсы училищега килә, кайсы укырга килә. Әмма ләкин анда да бетте спортзаллар. Мин йөреп чыктым инде аларны карап. Матлар бар, бөтен әйбер бар. Физкультура укытучылар да бар. Алар белән дә сөйләштем. Аларның теләкләре дә бар, кич белән тренировать итәргә. Әмма ләкин безнең тренерский ставкалар аларга каралмаган. Бу аларның бюджетларында, мәктәп бюджетларында ул юк. Менә шушыларны күтәреп, алдагы көннәргә инде безгә шушындый эшләрне башкарып чыгалсак, безнең авылларда көрәшчеләребез артыр иде, күтәр иде. Яшьләр дә күп түгел, но күп булмаса да авылларда яшьләр аларны еще можно тренировать итәргә, йөртергә, үзебезнең милли көрәш белән заниматься итәргә теләр идем мин, конечно, аларның шулай заниматься итүләрен. Как ветеран буларак инде, үзем как ветеран буларак. Шәһәрдә инде җитәкчеләргә әйтер идем, футбол белән хоккей гына түгел бит әле. Безнең бит инде милли көрәшебез ул бит инде татар халкының йөзек кашы дип әйтер идек. Бөтен Сабантуйда да бит инде көрәш һәм ат жабышы. Ул бит инде безнең бөтен халык шуны карарга төшә. Шунарга, конечно, хәзер безнең инде баганага менү бик традицион таралды бит инде. Хәзер инде ер күтәрү, штанг күтәрү, капчык белән җигерү, йөрәклыккә сикерү, күп спорт төрләре кертелде шул безнең Сабантуй хакында. Менә шулай көрәшебезне күтәрәсе иде. Безнең җитәкчеләрдән күп тора инде ул. Җитәкчеләрдән зур предприятиеләр бар. Аларның һәрберсендә спорт җитәкчеләре бар, профсоюз комитетлары бар. Алардан бик күп тора. Бер тренер куеп спортзалга үзләренең хезмәттәшләрен дә җиртәләр, балаларын да җиртәләр. Миңа каршы ул бик зур финансовый чыганаклары кирәкми монда. Монда теләк кенә кирәк. Теләк кирәк. Сабантуй көнне көрәш ничәдә башлана? Сабантуй көрәш безнең инде безнең үзебезнең бөтен әйберләр әзер, бүгенге көндә әзерләп куйдык без. Көрәш 11ләрдә башланыр дип торабыз, чөнки программада баштан бит инде авыл хуҗалык кешеләрен хөрмәтләү, котлаулар булачак, аннары инде зур концертлар булачак. Концертлар бетеп 10-15 минут үтүгә без көрәшне башлаячакбыз. Көрәш барачак 2 келәмдә, беренче келәмдә яшьләр көрәшәчәкләр. Әйттем инде 9 авырлык үлчәвендә, икенче келәмдә олылар көрәшәчәкләр. Алар 6 авырлык үлчәвендә, параллельно бара инде шушылай. Судьялар инде безнең әйтер идек, читтән без чакырмадык, чөнки безнең үзебезнең дәрәҗәле судьяларыбыз да җитәрлек. Чит шәһәрләрдән килмәячәк. Килмәячәкләр, үзебездә бар дәрәҗәле судьялар, алар берничә еллар буена хөкемдарлык итәләр. Алла берсә, гадел иттереп, дөрес иттереп хөкемдарлык итәрбез дип ышанып калам. Габбас Госманович, сезнең безнең Түбән Камаларга теләкләр мөрәҗәгать итәләр. Рәхим итегез. Мин Түбән Каманың халкына әйтер идем, Сабантуйга килегез. Көрәшне безнең көрәшне башыннан алып ахырына кадәр карагыз. Күбегезнең балалары көрәшә, туганнары көрәшә. Быелгысы Сабантуйда еще батырның кем икәнен дә белеп булмый, чөнки әллә кайлардан әллә кемнәр килеп чыгарга может. Шуның өчен килегез, безне хөрмәтләгез көрәшчеләрне. Сабантуйның соңгы минутына кадәр көрәшне карагыз. Көрәш матур булачак, ышандырып калабыз. Быел көрәш маугып карарлык дәрәҗәдә булыр дип
кызыклы булыр дип ышанып калабыз инде. Алла Ходай язса шулай булыр дип торабыз. Әңгәмә өчен сезгә бик зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, исегезгә төшерәм, бүген безнең студия кунагы булды Татарстанның атказанган спорт остасы Габбас Әхмәдиев. Исән имин булыгыз, сау булыгыз.